Атасын Минзәләдән күчергәннәр, шуннан Алайбәк килеп сораган. Әнкәй минем комбайнда эшләп, минем белән авырлы чакта комбайнга кысылып, минем кулымда шулай булып калган. Улым, син дә сугыш ветераны ди торган иде. Ирләр эшли торган эштә без эшләдек, яшь кызлар. Шуңа шулай ул ирләр эше шулай китереп чыгарды мине дип инде. Шуның өчен герман җырлары һәм инде сугыштагы бүтән җырлар, менә мин бик күп җыйдым инде аларны. Хәзер бер икесен җырлап күрсәтәм дип әйтергә кирәк. Безнең әтиләребез, абыйларыбызның рухына якты дога, изге дога булып барып ирешсен инде дип җырлыйм мин җырны. Инде Фоат абый, бер-ике сүз әйтеп китсәгез сез. Сорау бар әле, сорау. Әй, Ничек инде сорау? Монда без ни өчен җыелдык? Безнең очрашу мәгънәле булырга тиеш. Мәгънәсез очрашу нәрсә ул? Менә 90 елларда Татарстанның мөстәкыйльлеге өчен милли азатлык хәрәкәте барганда шушы җырга әйтергә. Үлем турында һәм башкасы турында менә сезгә кушып җырлаталар иде, әллә радиодан да яңгырый иде ул. Закир Гыйззәтуллин җырлыйдыр ком бураны. Кешеләр канатланалар иде. Ә шушы җырны китерделәр, кешеләрнең борыннары салына иде. Менә монда бит мәгънәле булырга тиеш ул очрашу. Шулайдыр инде. Ул инде безнең бабаларыбыз сугышка киткәндә җырлап киткәндер. Инде ул туган илен якларга киткән кеше горур киткәндер инде, ул борынын салынып киткән. Шуңа бу җыр бүгенге көнгә хәтле килеп җиткән. Шуны әйтәсе килә. Менә башкару сәләте ул шул, башкару сәнгате ул шундый бит. Рәсем сәнгате бер иҗат иттең, ул мәңге тора шулай. Әдәби әсәр яздың, ул инде мәңге. Ә башкару сәләте алай түгел. Менә 43 ел инде мин сәхнәдә ди. 43 ел син шул дәрәҗәне саклау гына түгел, башкару осталыгыңны үстерә барырга тиеш. Шул вакытта гына син сәхнәдә яши аласың. Фән Вәлиәхмәтов нәкъ шундый башкаручы. Башкаручы гына түгел, моң булып яшәүче. Һәм шуңа күрә менә аның быел Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә тәкъдим ителүен җыр сөючеләребез хуплап каршы алды. Рәхмәт. Һаман шул юлда, һаман эзләнүдә инде, яңа куплетлар, менә әнкәй комбайнга барганда эшкә җәй көне җырлап барадыр әле, улым шушы куплетыңны да керт әле дип, бер урам көенә керттем инде мин. Иртән искән таң җилләр агач башына тими, чәчәк кебек бу гомерем тын алган саен кими. Менә ул халык бик әсәрләрен күп тыңлый ул куплетны инде. Менә әле ди, тын алып торабыз, гомеребез кыскарып тора бит улым дип әйтә торган идем. Менә шундый мәгънәле бер әйтүдә барып йөрәккә кадала торган, йөрәкне айкап җибәрә торган сүзләр халыкта бик күп. Менә шуларны күбрәк итеп кире кайтарасы иде. Бу шау-шулы, моңсыз заман дип әйтергә кирәк инде. Ич ноталар гына торган җырлар бик нык ишәйгән чагында менә шушы җырларны халкыбызга, яшь буынга кайтарып каласы килә.